Ул бит минем алтын сәгать. Шәмсия Җиһангирова. 3-нче бүлек. Киттем бер көн шул чакны туры китереп. Чыннан да бер кем юк. Ара-тирә күке, тартар кычкырган, сайыскан пырхылдап очкан тавыш кына мине дә җиһан тынлыгында сискәндереп куйгалый. Ниндидер ярамаган эш эшләргә җыенган кеше кебек, тәвәккәлләргә җөрьәт итми, үз киемнәремне сала алмыйча шактый утырдым. Җебегән, тити баш. Тагын әллә ниләр дип, үземне ырыша торгач, батырайып суга кирип киттем. Суның уртасына җитәрәк, су җене турында уйлап, куркынып, бизгәк тоткандай дирелдәп, аякларым яртылаш суда килеш шактый тордым. Тагын башыма килгән әллә нинди ямьсез сүзләрне эшкә җиктем. Һәм әтием әйтмешли, солдатланып, йөзеп тә киттем. Елганың уртасына җитеп килгән бугай дигәндә, кинәт кенә тыным бетеп, хәлем киткән кебек тоела башлаган иде. Яна арыш буламыга куркакларны искә төшердем. Ана, каршы ярга да ерак калмады. Аякларым белән берничә мәртәбә җирне капшап карадым. Юк әле, аяк тими. Тагын йөздем, тагын. Һәм менә мин Сарашлының аргы ягында басып торам. Кемгәдер бу батырлыгымны белгертәсе, сирән салып кычкырасы килә. Тик ярамый. Мактанасы килү кытыгы бераз басылгач, тын алуым тигезләнгәч, судан чыгып, искәрәк мендем дә куак төбенә утырдым. Аннары үләнгә сузылып ук яттым. Шәшәк исләрен исни-исни, тол тирәк яфраклары аша күк йөзен күзәтәм. Берән-сәрән болытлар йөзеп бара. Кая таба икән? Безнең Сарашлы кебек сөнгә табамы? Әнә берсе нәкъ кәҗәбә тиен ашаган. Әнә тегесе шапкан атка. Әнә салам искерте. Әнә әнкәемнең ак яулыгы. Алтын нәкыш белән чигелгән. Күзне чагылдыра хәтта. Мин сискәнеп киттем. Шуннан да кояш нурлары тол яфраклары аша чагылып, минем күзгә төшә. Тол бутагында нәрсәдер ялт килә иде. Сикереп торып күзләремне ныклабрак ачып карасам, сәгать. Тол бутагында алтын сәгать эленеп тора. Як-ягыма карангалап, кемнеңдер сәгатьне миннән алданрак эләктереп алуыннан курыккандай, ялт кына табышыма кулымны суздым. Үзем һаман як-ягыма каранам. Кемдер мине нишләр икән дип, шыпырт кына толлар арасыннан күзәтеп торадыр кебек. Нишләп кемдер булсын? Су анасы! Менә хәзер куаклар арасыннан кулын сузар да, «Ник аласың син аны, ул бит минем алтын сәгать» дип, кулымнан табышымны тартып алыр кебек. Куркуымнан үз-үземне белештермичә суга чумам. Күз ачып йомганчы үзебезнең ярда икәнемне сизми дә калам. Шуннан да ничек алай тиз чыгып җитә алдым соң әле мин? Үзем йөзеп чыктыммы, әллә су анасы чыгарып куйдымы? Һәм хәзер нишләр икән, сәгатьне кая куяр икән дип, куаклар арасына качып мине күзәтеп торамы? Шунда гына сәгать искә төшеп, сискәнеп киттем. Үз-үземне белештерми, суга ташланганда кулымнан төшеп калганмы? Йодрыгымны ачып җибәрсәм, сәгатем учымда. Дөресен әйтим, мин шатланырга да, куркырга да белмәдем. Тукта, йөрим икән соң ул? Мин бит аны суга чумдырдым. Уң колагыма куеп, тыңлап карадым. Йөрей. Сул колагыма. Йөрей. Мин тагын шүрләп, як-ягыма каранып алдым. Үземнең чыннан да инемдә икәнемә шикләнә башладым хәтта. Менә чәчләре тузган су анасы теке ярдан үрмәләп менеп, «Карак угыры» дип,
артымнан куа башлар кебек тоелды. Мин элдердем генә. Бакча артлатып йөгереп кайттым да ишек алдына тымырылдым. Беркем дә юк иде. Шаптырып абзарга кирип киттем. Тавык китәклегенә юнәлдем. Күкәй салырга дип кунаклаган шуар тавык миннән куркып пырылап, кытаклап уяладан чыгып очты. Ул арада булмады, әнинең "Ай, Аллам, төлкем азар булмасын" дигән тавышы ишетелде. Бетте баш. Менә абзарга килеп керәчәк. Мин сәгатьле кулымны тавык җылысы сеңгән саламга батырдым. Кулымны чак кире алырга өлгермәдем. "Бәрәкалла" диде абзарга килеп кергән әни гаҗәпләнеп. "Син нишлисең монда?" "Минне теге күкәйләктерергә йөрмә тагын." "Юк, үзебезнекенме?" "Үзебезнекен булмыйча, кешенекен урлар идеңме әллә? Әнә Әхнәфнең кеше малае күкәй урлап кибеттән мампаси алган икән. Әтиеңә әйтермен әле менә." Мин әнидән алдап, атылып, ишек алдына чыктым. Игә кирип шылдым. Ишек төбендә яткан себеркене алып, бер сәбәпсез чиста идәнне себерә башладым.